Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهار إن شانئك هو الأبتر أما بعد Күкләрне, җирләрне юктан бар кылучы, барча галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмде-сәнәләребез, мактауларыбыз, шөкерләребез булсын. Галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән, һәр барчаларыбызга тагын Аллаһы Тәгалә тарафыннан вахилыкны, ислам динен тулысынча безләргә җиткергән сөекле пәйгамбәребез, хәбибебез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә дә салават шәрифләребез ирешсен. Газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, шушы мөбарәк җомга көнендә һәр барчаларыгызны да ислам диненең күркәм сәламе белән сәламлим, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбыздан да разый булсын. Без бүген шушы мөбарәк җомга көнендә Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәргә дип пакьланып, матур киемнәребезне киеп, Аллаһы Тәгаләнең йортларына җыелышып, намазларыбызны укысын. Аллаһы Тәгалә намазларыбызны, гыйбадәтләребезне, һәрбарча изге эшләребезне кабул кылып, әҗер-савапларны да безләрне ирештерсен. Үзебезне дә, гаиләбезне дә, киләчәк буын балаларыбызга тагын тәүфыйк-һидаять биреп, дин юлында булып, Аллаһы Тәгаләнең берлеген танып, Пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең юлында булып, сөннәтендә булып яшәргә дә Үзе безләргә хәерле, имин, тыныч гомерләр насыйп итсен, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Бүген җомга көнне Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте беләндер шушындый тагы бер көнгә туры килгән. Бүген, җәмәгать, безнең тугызынчы май. Һәрбер кешегә, һәрбер халыкларга үзенең тәэсирен калдырган, авыр булган сугыш, Бөек Ватан сугышы. Бүген без шушы сугышта дошманнардан, фашистлардан, вәхшилектән җиңгәнебезнең 80 еллыгын билгеләп узабыз, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Беләсезме, без моны күбебез, хәзергесе вакытта күбебез без моны китаптан гына укып беләбез. Күбесе моны ишетеп кенә белә. Әмма, газиз дин кардәшләрем, әби-бабаларыбыз, әтиләребез, дәү әтиләребез һәрбарсы да үзләренең батырлыгы белән корал алып, шушында сугыш кырына чыгып киткәннәр. Һәм әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, газиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, бүгенгесе көндә без менә шулай аларның куйган батырлыгы белән без тынычлыкта яшибез. Ачлыкны да күргәннәр, ятимлекне дә күргәннәр. Авыр чорны да күргәннәр һәм алар шуның кадерен белгәннәр. Дин кардәшем. Әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә безнең барысы да бар. Ризыкларыбыз да бар, нигъмәтләребез дә бар, барысы да бар. Әмма зарланабыз. Шөкер кылмыйбыз булганына, газиз дин кардәшем. Аллаһы Тәгалә шушы сугышта катнашып, безнең Ватаныбызны яклаган, әби-бабаларыбызның, дәү әтиләребезнең һәрбарчаларын да урыннарын оҗмахта кылсын. Без, дин кардәшләре, аларны шулай бит һәрвакыт дога белән искә алыйк. Динебездә дә гел Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шулай бит Коръәни Кәримдә үзенең бер аятендә безләргә җиткерә, Бакара сүрәсенең 190 нчы аятендә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Вә катилү фи сәбилиллаһи лләзина юкатилүнәкүм вә лә тәгътәдү, инналлаһа лә юхиббул мугътәдин. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә нәрсә ди бу аятьтә, газиз дин кардәшләрем? Аллаһы Тәгалә юлында сезгә каршы сугышканнар белән көрәшегез, әмма рөхсәт ителгән чикләрне чыкмагыз, ди. Аллаһ Тәгалә андый җинаять кылучы кешеләрне яратмый. Менә газизнең кардәшләре, кайбер мөфәссирләр, тәфсирләр кылучыларыбыз да әйтә шулай бит, менә монда да бер, бу аятьтә дә бер Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, сиңа каршы һөҗүм итсәләр, синең ватаныңа каршы һөҗүм итсәләр икән, бу вакытта син аларга каршы сугыш. Һәм, әлбәттә, ватаныңны саклау, милләтеңне саклау, Динеңне саклау, бу мөселман буларак һәрбарчаларыбызның да бурычы бу дөньяда, газиз дин кардәшләрем. Һәм шулай ук Һиҗра, Һиҗрат сүрәсе, Хуҗрат сүрәсендә дә шулай дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Йә әййүһән нәс иннә халәкнакум мин зәкәрин вә үнсә вә җәгальнакум шугубән вә кабаилә литәгарафу иннә әкрамакум гыйндаллаһи әткакум инналлаһә галимун хәбир. Газиз дин кардәшләрем, бу аятьне инде шулай бит һәрвакыт беләбез, ишетәбез, Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй кешеләр, ди, чыннан да без сезне ир-атлар буларак, хатын-кызлар буларак яраттык. Сез бер-берегезне өйрәнер өчен, бер-берегез белән бәйләнеш тә булсын өчен. Һәм сезнең дә иң хәерлегез, Аллаһ Тәгалә әйтә, тәкъвалы булганыгыз. Аллаһ Тәгалә белүче, идарә итүче дип, шушы аятында Аллаһ Тәгалә безләргә җиткерде. Ягъни, газиз дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә безләрне яраткан. Барыбызны да тигез кылган. Беребезнең беребездән өстенлеге юк. Ак кешенең кара кешедән өстенлеге юк, кара кешенең ак кешедән өстенлеге юк. Гарәпләрнең, дип пәйгамбәребез әйтә, гарәп булмаганнардан өстенлеге юк. Һәм киресенчә. Бары тик сезнең өстенлегегез ул нәрсәдә? Ул Аллаһы Тәгаләдә тәкъвалыкта. Аллаһы Тәгаләдән куркуда. Менә шушында гына сез ярыша аласыз, ди. Әмма дә ләкин, газиз дин кардәшләрем, шулай бит, мен, мен, моннан 80 ел элек фашистлар үзләрен өстен куеп, шулай бит дөньяда шушы сугышны башлады. Ватаныбызга һөҗүм иттеләр. Өстенлек юк, бары тик тәкъвалыкта гына. Һәм, әлхәмдүлилләһ, безнең бабаларыбыз дагы бирешмичә шулай бит, шушы сугышта үзләренең фидакарьлеген күрсәтеп, алар, әлхәмдүлилләһ, җиңүгә ирештеләр. Һәм, дин кардәшләрем, Бөек Ватан сугышында шулай бит, батырлык, фидакарьлек ул сугыш кырында гына бармаган. Тылда дагы хезмәт куйганнар. Шушында калган хәләл җефетләре, әниләре, кызлары, балалары, һәрбарчасы дагы шулай бит тылда хезмәт куеп, авыр эшләр эшләп, шулай бит заводларда, басу-кырларда, шулай бит госпитальләрдә эшләп, үзләренең шулай батырлыгын, көчен куйганнар. Һәм, газиз кардәшләрем, тарихта әйтелгәнчә, Татарстанның җиңел сәнгатендә дә шулай бит, фронтка 2 миллион тирәсе формалы кием, плащ-палаткалар, миллионнан артык пар аяк киеме җибәрелгән. Республикабыз СССРның башка күп төбәкләре кебек үк мөһим тыл үзәге булып торган ул заманда да, сугыш вакытында да, газиз кардәшләрем. Трактористлар, комбайнерлар шулай бит, кырда, басу-кырда эшләүче һәрберсе, һәрберселәре үзләренең көчен жәлләмичә хезмәттә булганнар. Авыр чорлар булган. Әйткәнемчә, күбесе моны шулай бит китаптан гына укып белә, күбесе моны кемнәрдер әйтеп сөйләгәннән генә белә, газиз кардәшләрем. Һәрвакытта да инде һәм менә шуны да әйтергә кирәк, 1942 нче елны шулай бит Уфада Үзәкләшкән Диния нәзарәте тарафыннан, ул инде безнең мөфти, ул вакытта мөфти Габдурахман Расулев болай дип әйтә. Шулай бит. Бүген Ватаныбызны яу кырында кулларына корал тотып, тылда, фабрика һәм заводларда үз хезмәте белән җиңү эшенә ярдәм итмәгән бер генә кеше дә юктыр. Фронтка баручы сугышчыга кораллану белән ярдәм сугышта катнашуга тиң. Фронтка киткән сугышчыларның эш урыннарын алган ирләрнең һәм хатын-кызларның тыныч хезмәте сугышта катнашуга тиң, дигән. Менә шундый фикерле имамнарыбыз, шулай бит, халыкны һәрдаим куәтләп торган газиз дин кардәшләрем. Һәм шуны да әйтик, хәзергесе көндә, бүгенгесе көндә шулай бит, махсус хәрби операциядә дагы безнең кардәшләребез, абыйларыбыз, энеләребез, әтиләребез шулай ук махсус хәрби операциядә катнашалар. Алар шулай ук безнең Ватаныбызны, шулай бит чикләрен яклыйлар, безнең Ватаныбызны саклыйлар. Аларга да, газиз дин кардәшләрем, шушы махсус хәрби операциянең шулай бит тиз генә тәмамланып, җиңү белән кайтуларын да Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр әйләсен. Гаиләләре, якыннары, хәләл җефетләре, балалары, әти-әниләре дә янына шулай бит исән-сау гына кайтып җитсеннәр. Яралыларга Аллаһ Тәгалә шифа бирсен. Анда кырларда ятып калган кардәшләребезгә, якыннарыбызга Аллаһ Тәгалә урыннарын оҗмахта кылсын. Һәр барчаларыбыздан да әйткәнебезчә, шулай бит, дога булсын, газиз дин кардәшләре. Аларны дога белән һәрвакытта да искә алып, белгәннәребезне укып, Аллаһ Тәгаләдән сорап, шулай бит, Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Илләребез, көннәребез тыныч булсын, газиз дин кардәшләрем. Сугышлардан, сугыш афәтләреннән, кайгы-хәсрәт борчулардан да Аллаһ Тәгалә безләрне сакласа иде. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең шулай бит сәхабәсе Али радиаллаһу анһу нәрсә дип әйтә? Үзеңнең илеңә мәхәббәт күрсәтү ди. Үзеңнең илеңдә мәхәббәт күрсәтү Ватаныңның үсеш алу дигәнен әйтеп әйтә. Ягъни һәр кеше үз Ватанына карата шулай бит мәхәббәт күрсәтсә, үз Ватанына карата, шушы Ватанында яшәүче кешеләргә карата, милләтләргә карата шулай бит мәхәббәт күрсәтсә, бу ди аның Ватаны үсеш алыр. Шушы рәвешле. Ягъни бер-берең белән тигез булу, бер-береңә карата яхшы мөгамәләдә булу. Пәйгамбәребез галәйһиссәлатү вәссәлам нәрсә дип әйтә, дин кардәшләрем? Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нәфси. Ягъни үзеңә телисең, әмма дә ләкин Аллаһы Тәгаләнең кагыйдәләре башка төрле эшли. Шулай бит, үзеңә теләгәнне иң әүвәл син башкасына телә дип, Пәйгамбәребез галәйһиссәлатү вәссәлам әйтә. Шунсыз син иманлы булмассың ди. Тулы иманлы булмассың. Аллаһы Тәгаләнең дә кагыйдәләре шулай эшли бу дөньяда. Башкаларга теләсәң, Аллаһы Тәгаләнең сиңа икеләтә, өчләтә кайтара. Менә бу дагын шулай бит динебездә бер күрсәткеч. Шулай ук Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам нәрсә ди? Иманлы булмассың ди. Әгәр дә син кич белән тук карының белән йокларга ятасың, ашап-эчеп, тукланып йокларга ятасың. Әмма шул ук вакытта беләсең, синең күршең ач ди. Менә пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам кардәшләрен ничек күрсәтә. Бер-береңә хөрмәтне, күршеңә карата хөрмәтне, синең тирә-яныңда булган кешеләргә карата хөрмәтне, шулай бит. Менә ул ничек. Иманлы булмассың ди. Яхшы гына, начар гына кеше түгел, ә иманлы булмассың ди. Күршең ач торып, син тукланып, тулы корсак белән йокларга ятасың. Үзеңә теләгәнне башкаларга теләмисең. Көнчең килә, тегесе була, монысы була. Менә болар барсы да, газиз дин кардәшләрем, адәм баласында шулай бит. Һәрбер кешедә, кешеләргә карата, ватанына карата, милләтенә карата үзенең мәхәббәте. Тәэсир ясый аның. Шуны ук үзенә, балаларыңа шулай бит, гаиләңә өйрәтсәң, туганнарыңа өйрәтсәң, менә шул вакытта бердәмлек булыр. Һәм, әлхәмдүлилләһ, шулай без сугыш вакытында да, газиз дин кардәшләрем, халык берләшеп, бөтен милләтләр берләшеп, аерылмыйча, әлхәмдүлилләһ, шушында сугышта булган әби, бабаларыбызга шулай бит үзләренең ярдәмен җибәреп торганнар. Гуманитар ярдәм. Әлхәмдүлилләһ. Монда ач булганнар, әмма тегендә җибәргәннәр. Солдатларга. Түзгәннәр. Берсе бер зарланмаган. Бүгенге көндә дә генә, әлхәмдүлилләһ, шулай бит махсус хәрби операциядә бөтен халык берләште, әлхәмдүлилләһ. Гуманитар ярдәм җибәрәбез, җыелышабыз. Кем нәрсәсен булдыра ала, кем нәрсә белән булдыра ала, бөтенесен, әлхәмдүлилләһ, китерә. Чөнки бердәмлек. Чөнки шушы рәвешле җиңү була. Шулай бит, шушы рәвешле җиңүгә ирешәсең. Әлхәмдүлилләһ. Һәм, газиз дин кардәшләрем, шулай ук тагы бер әйбер әйтеп китәсем килә. Безнең быел май аенда шулай бит, шулай ук зур бер конференция Казан, Казанда Россия ислам дөньясы дигән шулай бит зур форум узачак. Анда төрле илләрдән катнашучылар була. Һәм шулай инде, газизне кардәшләрем, Болгар җиренә шулай бит сәяхәт булачак. Анда Болгар җирендә җыелышып, дога кылу, искә алу, шулай бит бергәләшеп шул ниләр булачак. Һәм инде, әлбәттә, Теләге булучылар шулай ук бу җирдә катнаша алалар. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбыздан да разый булсын, кылган догаларыбызны, гыйбадәтләребезне кабул кылсын. Мәрхүм, мәрхүм булган әби-бабаларыбызны да шулай ук, әти-әниләребезне, һәр барча мәрхүмнәребезне дә Аллаһ Тәгалә рухларын шат әйләсә иде. Безләргә дә шушы дөньяда яшәгәндә шулай бит камил булып, матур булып, бер-беребезгә яхшы мөнәсәбәттә булып, яшәргә, Пәйгамбәребездән, аләйһиссәләтү вәссәламнән үрнәк алып, Ләкад кәнә ләкүм фи Расулиллаһи үсвәтүн хәсәнә, ди Аллаһ Тәгалә, шулай бит? Пәйгамбәребездән үрнәк алып, матур рәвештә яшәргә дә Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр әйләсә иде. Һәм инде, газиз кардәшләрем, шулай бер игълан буларак та җиткерәсем килә, безнең инде тиздән шулай бер Корбан ае, Гыйдул-Адха, Корбан бәйрәме якынлаша. Фасалли ли раббика ванхар, Аллаһ Тәгалә әйтә, намазыңны кыл һәм мөмкинлегең булганда корбан чал, ди. Чөнки бу да безнең өчен, мөселманнар өчен мөмкинлегебез булып тагын үтәлә торган гамәл. Корбан чалулар да быел, иншалла, безнең мәчетебездә булачак. Газиз дин кардәшләрем, хәзер язылулар башланды. Корбанга дип, сез дә гел килеп, мәчетебезгә килеп, имамнарга мөрәҗәгать итеп, Корбанга алдан хәстәрләнеп, шулай бит корбанлыкны әзерләп куя аласың. Аллаһ Тәгалә чалган корбаннарыбызны да кабул кылсын, эшләребезне дә кабул кылсын. Киләсе көннәрдә дә гел газиз дин кардәшләрем тынычлыкта яшәргә, иминлектә яшәргә дә Аллаһ Тәгалә үзе безләргә мөмкинлекләр бирсен. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәл-гакыйбәту лил-муттакин, ва салли ва саллиму аля нәбийикум Мухаммад, ва кад умирту бис-салати алейһ. Баракаллаһу лана ва лакум фил-Куръанил кәрим, ва нәфә'ана ва ийякум бил-аяти ваз-зикрил хаким, иннәһу һувәл-гафурур рахим, әл-җәвадул кәрим, әс-сәми'уд дуа. Әлхәмдүлилләһ. لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة. الله أكبر.